Балалары, ыныклары нәрсә уйлар. Шуңа күрә үз кулларыбыз белән менә бу нәселебездән, ата-бабаларыбыздан ваз кичмәсәк, әлеге тамырны изеп ташламасак иде, татар икән, татар булып калсак иде, татар икән без, балаларыбыз, ыныкларыбыз, Аллаһ кушып татар булсыннар иде. Үзебездәге милли үзаңны, горурлык хисен, татарлыгыбыз белән горурлануны сеңдереп кала алсак иде. Кызганычка каршы, әле бу юнәлештә эшләр бик күп. Һәм сез даими бу юнәлештә эш алып барасыз. Мәктәпләрдә, очрашуларда сез даими буласыз икән. Бу юнәлештә институтыбызда да эш алып барабыз, сүзлекләр булсынмы, башка бүлекләрдә шул әдәбиятыбызны үстерү, телне, сәнгатьне, барысы да татар телендә, татар теленең фәнен үстерүгә юнәлтелгән. Инде чынлап та бер караганда кайда җитди Фәннәр академиясе һәм безнең институт һәм кайда балалар, укучылар дисәк, бу алай түгел. Бу очракта, бу җәһәттән караганда институтыбызның җитәкчеләре шундый сәясәт алып бара, уйланылган балалар, укучылар белән, мәктәп укучылары белән очрашуларны оештыру каралган бездә. Бигрәк тә фәнни десант дигән проект бар. Ел саен телләр көне уңаеннан бер төркем галимнәребез, берничә кеше авылларга, мәктәпләргә чыгабыз. Анда инде галим үзе эшләгән, мәсәлән, татар әдәбияты тарихы, тел тарихын яисә сүзлекләрне күрсәтә икән. Бу инде укучыга бердән мәгълүмат, икенчедән ул үзенең уку дәреслегенең каяндыр килеп төшкән, күктән төшкән дип уйламый. Менә шул бит, менә каршымда утырган галимнәрнең өлеше кергән икән, аларның хезмәт нәтиҗәсе икән дип уйлый. Димәк, ул шул ук аның үзенең татар әдәбияты, татар теле дәресенә дә кызыксынуы арта, икенче ракурстан карый башлый. Менә шулай дип әйтер идем. Димәк, һәрберебез галимнәр дә тырышлык куя, шәхсән һәр кеше тырышлык куйсын иде. Менә еракка китмәйчә, сезнең орында, безнең монда политологлар да утырды бит инде шушы темага, аларында политик, сәяси яктан фикер алыштылар һәм менә сез әйттегез бит, Башкортстанда телләрне, үзебезнең телебезне кимсетергә тырышуга алар этномародерлар эше бу эшне башкара диделәр. Менә этномародер, бу сүзне сез тел белгеч буларак, сүз белән эшләүче кеше буларак, ничегрәк итеп аңлатып әйтер идегез менә шушы сүзне? Бу шул бит, моның төбендә бит инде милләтне, телне кимсетү ята. Монда Әшен татарча әйтеп буламы менә шул сүзне? Мәгънәсен. Хәзер генә әйтмим, уйлашып, матур итеп сүзлекләргә, коллегалар белән киңәшеп сүзлекләргә кертеп җибәргәчтен. Хәзер бик актуаль ул менә шушы җан исәп алу вакытында, яме. Сүз уңайнан әйткәндә, чынлап та менә Талаучы дигәнрәк бит инде улай. Монда этно сүзен калдырмыйча, татарча үзебезнең сүз белән әйтсәк кулайрак, камилрәк булыр. Уйлап бетерергә кирәк. Яхшы, алайса икенче тапшыруга килгәч, без бу темага тәфсилләбрәк, конкретрак сөйләшербез әйме. Инде алга таба дәвам итсәк, сезнең иҗатыгыз да менә шушы балалар белән бәйле, һәм сез җырлар да иҗат итәсез, сүзләрен дә иҗат итәсез, һәм алар, әгәр мөмкин булса, шушы иҗатыгыздан безнең телебез белән бәйле, безнең бүгенге халәтебез белән бәйле бер шигыребезне укысагыз, шәп булыр иде. Рәхмәт, Фаил. Чынлап та менә әйтәбез бит, сүзлекләр, ләкин балаларга бит менә сүзлек белән куллан, файдалан, укы, күп китап укы дип үгет-нәсихәт биреп кенә аларны тәрбияләп бетереп булмый, чөнки бүгенге заман баласы алар гаджет заманы, кулларында телефон, интернет, компьютер алдында, ноутбук алдында, һәм аларга шулай бул, булай бул дип кенә әйтеп булмый. Алар үзләре бездән дә акыллы. Ни дәрәҗәдә, кайсы юнәлештә акыллыгын әлбәттә. Бәлки алар акыллы саныйлардыр үзләрен, чөнки Әнвәр абый Рәхмәтович алай димәгән иде. Аларның тәҗрибә җитеп бетми, алар үзләрен акыллыга саный дип әйтә, ләкин әле монысы инде бәхәсле шулай диде. Менә шуңа күрә үгет-нәсихәт биреп түгел, укы, өйрән, куллан дип түгел, менә иҗат ягыннан да әзрәк кулланып, хәйләләп дип әйтик инде, бер сүз кулланып. Салпы ягына салам кыстырып дип әйтәләр. Нидер шундый балалар өчен шәкерләрне кыстырып, аларга телнең матурлыгын җиткерергә тырышабыз. Менә бу очрашуларда да, мәсәлән, алар бит инде берничә шигырьне ятлап куялар укучылар. Бигрәк тә тел юнәлешенә багышлап та, мин татарча сөйләшәм, татар малае бит мин дигән шигырьләрне мәсәлән язган идем. Алар шуны ятлап куялар. Шигырь ятлау үзе файдалы бит инде, аның димәк лексиконы бай. Мәгънәле булса да. Мәгънәле дә булса, анысына инде тырышырга тиешбез. Һәм күбрәк шигырь ятлаган саен хәтере үсә бит инде баланың, һәр яктан файда. Берәр нинди сүзне күңеленә салып куйса да файда. Һәм мисал өчен менә шундый шигырьләрдән сөйләп үтсәм, бик күп милләт бар диләр бит. Иксез, чиксез дөньяда. Кара, сары тәнлеләрдә,
Кемнәр генә юк анда. Әүзем татар малайы, татарлыгым канымда, Тукайның туган теле бит, һәр татарның җанында. Әти-әнием дә татар, әби бабаларым да. Менә дигән татар булыр минем балаларым да. Яисә менә Шаян ТВда балачак җырында җиңгән мин татарча сөйләшәм, җырының юллары белән әйтсәк, дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын? Туган телем, татар телен сөймәсәм, татар телен белмәсәм. Менә киләчәк буын балаларыбыз менә шулай уйлап, үзләренең татарлыклары белән горурланып яшәсәләр, чынлап та барысы да әйбәт булыр. Җан исәптә кем булып язылыр дигән сораулар тумас, андый сораулар кызыксындырмас. Әлбәттә, качан башкардыгыз? Кичә генә әле. эфирга да. Бераз өйрәтеп китегез әле безнең тыңлаучыларыбызны. Мине әле бу өлкәдә безнең әле тәҗрибә уртаклашасыбыз бар. Дәүләт порталына кереп, анда авыр түгел бер караганда җайлы гына сораулар бирелгән һәм шунда аларның җаваплары да бирелә, димәк, үзебезгә туры килә торган җавапны сайлап аласы, шиертеп кенә утырасы. Әлбәттә, инде үзебез турындагы мәгълүматларны балаларыбыз, анда ирбез, хатыныбыз, әти-әниләр турындагы мәгълүматларны да кертергә мөмкин. Күп вакытны алды бу сездән, якынча. 20 минут шамасы вакытны алды дип әйтим. Үземнең эшем генә түгел, ике балабызны һәм иптәшемне дә теркәдем. Сез инде өйгә килеп мәшәкатьләнмәсеннәр дидегез, җиңел әйттегез инде. Алар барыбер өйгә киләчәкләр дип аңлыйм инде. Сез алдыгыз инде ул QR-кодны. Бүгенге көндә бик популяр булган QR-код тагын бергә артты, ул код булды. Һәм өйгә килгән кешеләргә менә шуның номерын күрсәтеп, яисә кодны күрсәтеп бит инде алар үзләренең мәгълүматлары белән базадан караячаклар дип аңлыйм. Димәк, чагыштырачаклар. Яңадан менә бу мәгълүматларны тутырып утырасы булмый. Аларның эшләрен җиңеләйтеп булып чыга. Милләт графикасына ничек дип яздыгыз? Әлбәттә, татар, татарка, татарин дип яздык. Тел мәсьәләсенә нинди тел дип яздыгыз? Татар теле. Шулай. Рус телен беләбез дип яздык. Беренче урында татар теле. Ни өчен менә шулай язу мөһим ул? Ни өчен татар? Менә Татарка, татарин дип. Сорауыгызны аңлап бетермәдем. Менә сез шулай язгансыз, ни өчен шулай яздыгыз һәм ни өчен шулай язу мөһим дип саныйсыз? Чөнки без татарлар башкача яза алмыйбыз. Чөнки безнең беренче чиратта татар. Кайберләре бит татарча бик белмим әле, мен башкача диям. Татарча белү бит бу шаракта шартта түгелдер бәлки. Белми икән ул нидер менә тәрбиядән, бәлки ул читтә яшәргә мәҗбүр булгандыр. Россиянең бүтән төбәкләрендә татар телен белмәгән кеше дә үзен татар саный, татар хис итә. Чөнки ул татар, әти-әнисе татар, әби бабасы татар, менә бу җырдагыча дип әйтсәк. Сәлам, хәлләр ничек дип сөйләшә ала икән кеше, димәгәндә ул минем телем татар теле дип сөйләргә тиеш. Әлбәттә. Шуңа җавап бирә ала икән. Аллага шөкер дип, яхшы дип әйтә. Без бит менә күбебез авылдан чыккан кешеләр, авыл кешеләре арасында алар әлбәттә татар үз аңаларының үскән һәм монда сорау да тумый. Һичшиксез татар. Инде безнең институт шикелле татар коллективы булган, татар мөхите булган даирә кешеләре, аларның балалары, оныклары шулай ук үзләрен татар дип языра. Чит илдә яшәгән танышларыбыз бар. Алар бит татарлыкларын бездән дә ныграк саклый, кадерлий, санлый дип әйтәбез, әйме? Алар да үзләрен татар дип языра. Инде бар шундый танышлар арасында кешеләр, татар, ләкин чынлап та менә русча сөйләшә, сез әйткәнчә. Ләкин ул үзен татар дип саный. Рухы белән әйе. Рухы белән татар. Ул аңа бетермәскә мөмкин, ләкин ул татар милли ризыклары, милли киемнәре, мөхите, фильмнар булсынмы, җырлар булсынмы, радиосы булсынмы, аларны кулланырга мөмкин. Һәм сөйләшү генә монда шарт түгел, ул барыбер үзен татар дип яздыра. Инде менә катнаш гаиләләрне алсак, анда мәсәлән әтисе бер милләттән, әнисе икенче милләттән икән, каршылыклар турга мөмкин. Бәлки бу гаиләдә идеаль булгандыр һәм анда ике теллелек булгандыр. Әтисенең теле дә, әнисенең теле дә, милли йолалар, гореф-гадәтләр, тел мәсьәләсе һәм башкалар. Бу чиракта инде кеше үзе сайлый. Күңеле, йөрәге ничек куша, шулай сайлый. Инде татарларыбыз, чынлап та әти-әниләре татар, әби бабаларының мирасын санлый, кадерле икән, һичшиксез татар дип языла. Мин моңа ышанам. Радио тыңлаучыларыбыз бик күп кенә сезгә сораулар юллаганнар, менә берсен генә укыйм әле, чөнки безнең вакытыбыз ахырына якынлашып килә. Исәнме, сез дөрес әйтәсез, татарча сүзләр бик күп, ләкин бөтен рус сүзләрен татарчага тәрҗемә итеп бетереп тә булмый бит. Ничә еллар русча ишетеп, сөйләп өйрәнгәч, авыр бит ул татарчалап язгач, әйткәч аңлап та булмый дигән. Радио тыңлаучыбыз. Бөтен сүзне дә татарчага тәрҗемә итеп булмый, кызганычка каршы, чынлап та. Моның өчен үзебезнең тел нормаларыннан тайпылмыйча, үзебезнең сүз язалыш принципларына нигезләнеп, сүзләр уйлап табарга тиешбездер үзебез.
Мәсәлән, бәлки 20 ел элек тигеш булганбыздыр менә бу рус сүзләреннән качар өчен. Ләкин бит бар андый вариантлар, кем хуш һәм башкалар кирип тә китми телгә. Шул ук мәсәлән папугай дип сөйләшәбез, тутыйкышны бит барыбыз да белә. Һәм башкалар мисаллар бик күп. Кызганычка каршы русча, татарча сүзлекләр дә ул бик күп. Тулаем бер коллектив, тулаем бер институтлар төзи торган. 10-20 ел дәвамында төзи торган зур хезмәт булырга тиеш. Мәсәлән, безнең әле андый мөмкинлекләребез юк. Уйлап, һәр сүзне җайлап, татар теленә калыплаштырып, тәрҗемә ителми торганнарына сүз уйлап һәм башкалар. Шуңа күрә сүзләр җитми дип әйтәбез икән инде. Булганнарын әлегә кулланыйк, чөнки бездә алынма сүзләр бар, гарәп сүзләре бар. Соңгы елларда бик күп гарәп сүзләре киреп бара. Менә үзебезнең 6 томлык татар теленең аңлатмалы сүзлегендә дә шулай ук гарәп сүзләре дә бик күп кирде. Алар кулланыла, соңгы елларда алар бигрәк тә кулланыла башлады. Менә шул булганнарын кулланыйк, булмаганнарын Аллаһ куярган булса эшләрбез, тулыландырырбыз, ясарбыз. Тагы бер сорау гына алганыбыздан вакытыбыз калды. 1 минутта хәерле көн Әлмәт тактадагы тәрҗемәләр турында фикерегезне беләсем килгән инде. Бүгенге көндә бик күңелләрне әрнетә торган тәрҗемәләр белән очрашырга туры килә. Рәхмәт дигән. Әлмәт тактадагы хаталар, кызганычка каршы бик күп шул. Безнең институт галимнәре дә күптән түгел дип әйтик, берничә ай элек районнарда булдык, комиссия составында йөрдек. Шунда инде кайбер районнарда бу хәлләр бик әйбәт, чынлап та татарча язылган, русча язмасы бар, татарчасы дөрес итеп тәрҗемә ителгән. Кайбер районнарда әле чынлап та хәлләр мактанырлык түгел. Үзебезнең Казаныбызда да төрле оешмаларда, төрле урамнарда дип әйтик, хаталы язулар очрый, кызганычка каршы. Бу шулай ук ниндидер берничә ел элек үзебезнең үк дип әйтик, шуның өчен җаваплы булган кешеләрнең карап җиткермәве, нәрсәгәдер салкын карашы китергән бит инде моңа. Барысы да таләпләр куелган булса, ничек язылырга тиеш, ничек булырга тиеш, ничек булмаска тиеш. Интернет киңлекләрендә бер популяр шәхес исеменә әйтмәгәндә, һәм икенче популяр шәхес белән бик кызыклы гына шундый бәхәс булган иде. Беренчесе бездә сүзләр бик аз, шуңа күрә урысча катнаштырырга туры килә, башка сүзләрдән алырга туры килә. Икенчесе синең үзеңнең белемең сай аз, шуңа күрә син телләрне бутыйсың, шуңа күрә синең сүзләр таба алмыйсың, укырга кирәк дип аңа акыл өйрәткән иде. Сез үзегез ничек карыйсыз? Татар теле шулкадәр дөрестән дә шулай ярлыракмы ул башка телләр белән? Ул шактый гына дәлилле фикерләр китергән иде, һәм анда сезнең дә фикерегез бар иде, әйме? Аңладым, күздә тотасыз. Бер Әбрих Әбриевның әйткән фикереннән соң шактый шундый четерекле сүзләр, фикерләр, катлаулы бәхәс туып алган иде. Рәкаил Зайдулла белән булды, әйме? Анда Татар-информнан бугай безнең фикерләрне сорадылар, сүзлекчеләр бугай, сүзлекчеләр буларак безгә дә мөрәҗәгать иттеләр. Анда инде мин әлбәттә монда бәлки Әбрих Әбриевның фикерен дөрес аңламыйчарак шәрехләргә тырышучылар да күп булгандыр дип уйлыйм. Гәрчә ул укымышлы, шундый гыйлемле кеше дип беләм. Ул татар теле ярлы, сай дип әйтергә теләмәгәндер. Кайбер менә русчадан тәрҗемә иткәндә рус телендәге шикелле теге яки бу сүзләребез җитеп бетми. Конструкцияны икенче төрле төзәргә кирәк, башкарак сүзләр кулланырга кирәк дип әйтергә теләгәндер. Инде сүзлекче буларак ул вакытта нәрсә дип җавап бирдем? Әлбәттә, безнең телебез сай түгел, ярлы түгел, бай. Аяз Гыйләҗев, Мөхәммәд Мәхдиев, Әмирхан Еники һәм бик күп язучыларыбыз, шагыйрьләребез булган тел, татар теле. Әлбәттә, бай, ул әле башка телләрдән байрак та булырга мөмкин. Бары тик безгә укырга, әлеге матур җөмләләрне, сүзләрне күңелебезгә сеңдереп барырга гына түгел, кулланырга кирәк. Кызганычка каршы, менә көндәлек сөйләмдә без бәлки 200-300 сүзне генә куллана торганбыздыр, гади кулланучы дип әйтик, гади укучы. Шуңа күрә телебезне байтып, күбрәк кулланып, үзебездән тора аны байту да. Матуррак язарга. Без ничек итеп байта алабыз аны? Ничек итеп байта алабыз? Әлбәттә, лексиконыбызны байтып. Күбрәк сөйләшеп, күбрәк файдаланып. Күбрәк укысак, димәк, файдалы китапларны, классикларыбызны, яисә бүгенге көн язучыларның камил, дөрес, стилистик яктан дөрес җөмләләр белән яза торган язучыларыбызны, шагыйрьләребезне укысак һәм аларның сүзләрен үзебезнең лексик байлыгыбызга сала барсак, көндәлек тормышта үзара сөйләшкәндә куллансак, балаларыбыз, ныкларыбыз белән шуларны кулланыбрак сөйләшергә тырышсак, балалар русчага күчеп киткәндә татарчага күчереп аларны өлгерә алсак, менә шуннан тора инде үзебездән җайлап-майлап җибәрсәк, барысы да җайлана.
Демәк, безнең Барысы да сүзлекләребез калын, сүзебез күп, безнең сүзләребез әйме һәм ул ниндидер башка сүзләрнең ярдәменә мохтаҗ түгел безнең татар теле. Әлбәттә, сүзлекләребез шактый бай. Менә безнең бит инде Татарстан Фәннәр академиясендә, институтыбызда татар теленең 6 томлык сүзлеге басылып чыкты. Татар теленең 6 томлык сүзлеге бар дип әйтәбез икән, бу инде искиткеч зур байлык. Анда 80 меңгә якын сүз. Һәм гади сүзләр генә түгел, анда фразеологик әйтелмәләр, мәкалә әйтемнәр, тотрыклы сүз тезмәләр, бик күп тезмә, фигыльләр һәм башкасы татар телендә кулланыла торган бөтен байлыгыбыз, милли мирасыбыз дип әйтергә кирәк, шунда чагылган. Менә буларны кадерләргә, санларга һәм бары тик кулланырга гына кирәк. Һәм әле безнең язга, сезнең шушы эфирдә кышлар кайтканда, безнең сез битен кышлар турында фән диешегез. Әйе, шулар турында да сөйләшербез дип уйлыйм. Чөнки менә минем өем шул урман янында гына, һәм анда менә май аенда инде анда менә джунгли дип әйтәләр бит, кара урмандагы кебек кышлар сайрап тора. Менә беләсе килә шунда нинди генә кышлар сайрый икән. Сезнең белән әле безнең сөйләшәселәр алда булачак бу радиосында, я. Сүзлегебезне алып килербез, кышлар карточкасын алып килербез, Татарстан китап нәшриятында чыккан. Анда чынлап та кышларның әле бик күп кешеләр белеп бетермәгән, ләкин сүзлекләрдә күптәннән теркәлеп килә торган атамалары, орнитонимнар дип инде бирелгән. Аларны бары тик менә халыкка кертеп җибәрергә дә түгел, аны халык белә, ләкин кулланырга уяламы, ялкауланамы, белмим, сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Шул ук Папугайны да беләбез югыйсә. Исәнлектә күрешергә генә насыйп булсын дигән теләктә калабыз инде. Һәм көтегез радио тыңлаучыларыбыз, димәк инде безнең бүгенге студиябезнең мөхтәрәм кунагы белән безнең янә дә очрашулар иншалла булыр дип уйлыйм. Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының галимәсе Эльвира Сафина.